Хәерле кич! Хәерле кич телевизор экраннары аша безнең тапшыруны карап утыручы хөрмәтле тамашачыларыбыз һәм әлбәттә шушы аудиториягә җыелган кадерле дуслар. Эфирда Әйдә чәйнәшик тапшыруы. Бары тик безнең тапшыруда гына серләр ачыла, телләр языла, куллар очына һәм аяклар тибенә. Безнең бүгенге тапшыруыбыз безнең халкыбызның яратып, көтеп алган бәйрәменә сайлауларга багышланган, дуслар, һәм әлбәттә безнең чакырылган кунакларыбыз дагын бу сайлауларга килгән кешеләр. Бу инде әлбәттә депутатка кандидатлар. Сез аларны яхшы беләсез, чөнки аларның мордалары, аларның йөзләре һәр тыкрыкның баганасында эленеп куелган, аларны хәтле күреп этләр дә өрмей. Шулай итеп, шуларның беренчесен шушы студиягә чакырырга вакыт килеп җитте. Бу безнең коптильный завод директоры, иҗтимагый политик блок лидеры Исланганов Төтенгали. Рәхим итегез. Исәнмесез, мине бәхетле итүче сайлаучыларым. Хөрмәтле Исланган әфәнде, безнең студиябездә Исәнмесез, күрүгә иптәш чиксез Албаров. шатбыз. Рәхим итегез, рәхим итегез. Шулай итеп, дуслар, безнең беренче кунагыбыз үз урынын алды. Ләкин аның оппонентын чакырырга да вакыт килеп җитте. Сез аны яхшы беләсез, ул безнең базарда көнбагыш короле. Ул Көнбагыш партиясе лидеры Ахмагилдин Айбагар Холестеринович сезнең алкышлар астында. Исәннәрмесез, кадерлеләрем минем. Исәннәрмесез, исәнмесез, хөрмәтле ведущий. Рәхим итегез, Ахмагилдин, рәхим итегез. Маем кайный шушы адәмне күрсәм. Бер буып бетерәм инде шуны. Тик кенә тор, гөмбагыш чүбе, шелуха! Утсыз төтен. Так, шулай итеп, дуслар, күреп торабыз, безнең чакырылган кунакларыбыз берсенә берсе яхшы мөнәсәбәттә. Мин инде кыскача гына сезне сезгә алар белән таныштырдым, ләкин тагын да төплерәк таныштыру өчен сүзләрен үзләренә бирәбез. Һәм инде сайлау алды платформасын сезгә сөйли хөрмәтле Исланганов әфәнде. Рәхим Бик итегез. рәхәтләнеп, бик рәхәтләнеп Рәхим итегез, үземнең рәхим итегез. сайлаучылар белән диалогка керә һәрвакыт риза, әзер. Шулай дип, доклад. Рәхим итегез. Пупсик, бүген очрашабыз. Башланды. Гафу, монысы башка платформада булды әле моның. Бу платформадан түгел бу. Бу панельдән, брат. Рәхим итегез, рәхим итегез, тыңлыйбыз. Үземнең сайлау алды платный формасы белән, платформасы белән таныштырам. Мин үзем кандидатлыкка депутат, депутатлыкка кандидат буларак, монда атым булмаса да, Нәрсәм булмаса да? Мандатым булмаса да, Чамала, брат. күп нәрсәгә ашлык кертәм. Менә анысы да. Ачыклык кертәм. Что-то утыгыз начар студиядә. В чем дело, а? Күз күрми. Әлбәттә, сез бит мәдәнияткә акчаны кыскарттыгыз. Утка бәяләр артканнан арта бара. Шуңа эконом итәргә туры килә. Сез укыгыз, укы. Депутат булып мин ычкынган вакытта, Анысы точно. Депутат булып бәяләр ычкынган вакытта барам, иптәшләр. Мин үзем салам. Анысын халык белә. Мин үзем, салым политикасын кимчелекләрен тәртипкә салганда, тагы салган әле бу чоты. Гомер буе салгач. Ну, үтерәм мин бу пупсикны, а? Вот пучыргы собаканы, а? Ну ничего. Хөкүмәттә әкәләшкән, Нәрсә? Чамалап сүз. Шәкәләшкән министрлар. Ну, блин, Кудринның гөдрәсен турайткан бер чорда ил башлыгы коррупция. Нишләй? Коррупциягә каршы көрәшкән авыр вакытта барам, иптәшләр, депутатлыкка. Җиңел вакыт түгел. Мин үзем иҗтимагый политик блок әгъзасы. Аның исеме чиновникларның коррупция блогы дип атала, кыскача ШКБ. Так что сайлауга килгәч, ШКБ өстенә крест куярга онытмагыз. Минем талау алды, сайлау алды программасы белән танышып китәбез. Пенсияләрне 5 тапкыр арттырам, иптәшләр. Льготаларны 5 тапкыр арттырам. Зарплатаны 7 тапкыр арттырам. Бәяләрне 8 мәртәбә арттырам. Менә шуннан башларга ие. Дөресен сөйли. Арттырачак. Илдә эшләр кеше калмады. Демографик ситуация начар. Өчәү туалар, бишәү үләләр. Нишләп Кытайлар үрчи дә без үрчемибез? В чем дело, а? Минем уйлавымча, беләсезме, Исланган әфәнде, гафу итегез, кысылган өчен, Кытайларның күзләре кысык бит аларның. Алар көнни, төнни эштә. Юк, мин шулай уйлыйм. Бәлки. Бу эшне җайга салу нисбәтеннән үзем дә актив катнашырга исәп, шәһәрләрдә, авылларда күбрәк булырга тырышырмын. Һәр иргә берәр пачка Виагра дигән лозунг астына халыкны арттыра башларга кирәк. Халыкның сәламәтлегенә хана Нәрсә? Халыкның сәламәтлегенә хастаханалар ерагая, кыйбатлана барган бер чорда хатыннар белән бергә ирләр дә узачак. Кайда? Һә, медосмотр узачак икән. Аннык кына акча табарбыз, иптәшләр. Дөресен әйтергә кирәк, мин үзем, әгәр дә сез мине депутат итеп сайласагыз, мин сезне икенче көнне үк өч хәрефкә җибәрәм. Ул да булса ЖКХ. Барыбызның нервысын ашаган, әйе, акчабызны суырган ЖКХ ул. Андагы тарифларны туктатмыйча депутатлыктан китмим. Минем лозунгым һәр өйгә кайнар су, һәр өйгә җылылык, кемнәрнең фатирлары суык, атна саен бушка берәр литр аракы өләшергә кирәк. Чертеп Җылыныр өчен. Фатир алганчы Катыр исемле вкладчикларны алдау программасын хуплап, шутлап, акчаларын кире бирергә кирәк. Мине сайласагыз, иптәшләр, миннән сезгә хәер фатиха. Фатихасы миннән, хәере сездән. Исегездә калдырыгыз. Депутатлар алар бушка йөриләр, хөкүмәт акчасына яшиләр, семьялар белән гулять итәләр. Әйе, бөтен льготалар белән файдаланалар. Мине сайлагыз. Минем дә шулар арасында буласым килә. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле Санганов әфәнде. Шулай итеп, дуслар, сез инде менә шунда утыручы теге яки бу кандидат өчен тавышны бирә аласыз. Бары тик СМС кына җибәрегез һәм менә безнең экраныбызда күреп торасыз, Исламгаров Төтенгалиның рейтингысын күреп 600 дән артып китте. Ләкин әле үзенең сайлау алды платформасын сезгә сөйләмәде. Тагын бер килгән кунагыбыз ул инде Ахмагилдин әфәнде. Рәхим итегез, Ахмагилдин, сезнең чират. Әйдә, чәч гомбагышыңны. Бу адәмне срочно лечить итәргә. Мин Ахмагилдин Айбагыр Холестеринович. 60 елларда әрмәннәр безнең колхозда шабашкада эшләп киткәннән соң 8 айдан дөньяга мин туганмын. Үз-үземә жалко кеше мин шулай. 8 айдан кем туа инде? Әйе. Минем белем 7 класс коридорлары ни белән шыртпа бирә, әйе. Армиядән кайткач 2 ел доярка булып эшләдем. Бер көн салган баштан сыерны бутап, доярка Сәкиләне сауганмын. Ну, моны сөйләп булмый. Зурлап кудылар колхоздан. 91 елларда 1-2 ел тыкрык бандасы белән кеше кыйнап йөрергә туры килде. Менә, күрдегезме кемнәр үрмәле властька? Син бандит, жулик. Килешәм, килешәм. Тик кенә генә утыр. Чыкканыңа 3 кенә ел үзеңнең дә. Утырдымыни? Утырды, ат урлап. Әйе. Әйе. Җәмәгать, менә шуннан соң мине 3 ел Минзәлә төрмәсендә культурный ял иттерделәр. Әйе, соңыннан үз бизнесымны ачтым. И, наконец, Көнбагыш партиясе төзедем. Көнбагыш ашасаң, шундый файдалы ул кешегә, әйе, күп сөйләшмисең. Иң мөһиме, әйе. Аннан соң демонстрацияләрдә теге лозунглар, плакатлар күтәреп йөрергә дә, әйе, әйбәт булачак, әйе. Җәмәгать, һәр депутатка берәр кило көнбагыш өләшергә кирәк, теләсә нәрсә лыгырдап утырмасыннар, әйе. Мәктәпләрдә ашау мәсьәләсен җиңеләйтәм, әйе. Беренче, значит, первый була көнбагыш ашыннан, второй көнбагыш боткасы, третий көнбагыш компоты, десертка холестерин. Әйе, олай да балаларыгыз туймаса, калганын ата-аналар ашата, әйе. Безнең партия халык өчен эшли, җәмәгать. Ана Ливия президенты белән нәрсә килеп чыкты Каддафи белән? Ул эми бушка укыткан, бушка медицина биргән, һәр туган балага берәр миллион сум акча биргән. Ә нәрсә килеп чыкты? Бәреп үтерделәр үзен. Эй, Эй, әкрен. Менә шулай почти, әйе. Сине бәреп үтермәгәннәр бит. Безнең партия мондый ахмаклыкны не допустит. Җир өләшәм һәрберегезгә. 6 сутый җирдә эшли алмагач, һәрберегезгә 60 сутый җир бирәм. Көнбагыш чәчегез, көнбагыш үстереп, аның ипиен салыгыз һәм шул ипине Америкага сатарга кирәк. Наконец тыгылсын тамакларына. Әйе. Берәүләр үстереп карады инде Әйе. кукуруз. Алдан ук узачагымны беләм. Рәхмәт, халкым. Халык дурак түгел ул. Белә кемне сайларга. Менә мондый гарлапаннар таратып бетерде илне. Әйе, әгәр дә мин депутат булсам, 3 көндә чәчәм барыгызны. Апа, чәчәк аттырам барыгызны да. Әйе. Әйе. Һәм дә рәхмәт йөзеннән зарплата хисабыннан һәрберегезгә берәр чиләк көнбагыш өләшәчәкмен. Әйе. Яшәсен Көнбагыш партиясе, яшәсен сезнең Ахмак Гилдин. Ой, ой. Шәп, шәп Ахмак Гилдин, шәп. Тик менә кыягазыгыз нык таушалган. А, бу теге үткән сайлаулардан калган доклад. Әйе, рәхмәт, рәхмәт, дуслар. Әлбәттә, үткән сайлаулардан калган докладларны уку берни тормый. Хәзер без аларга үзләребезнең әзерләнгән сорауларны яудырабыз. Беренче сорау безнең Ахмагилдинга. Ахмагилдин әфәнде, сезнең эшчәнлек аркасында безнең шәһәрләребезнең урамнары пычракка бата, чүпкә күмелә, понимаете ли? Ә бит беләсегез килсә, Германиянең шәһәрләренең урамнарын, әйе, менә сез булганыгыз бардыр. Менә шул Германия шәһәр урамнарын, аларны хәтта шампунь белән җуалар. Менә сез моңа нәрсә дип әйтерсез? Нәрсә дип әйтим? Кеше көлкесе бу. Кирәк бит шул хәтле шапшак яшәргә. Шампуннар белән җуу дәрәҗәсенә җиткергәннәр бит шәһәрне. Ана безнекеләр чиста торгач име, культурный торгач, җылына бер себерке җитә. Менә шалт-шалт себереп кенә торалар. Әйе, менә сезнең аркада шулай инде ул. Тагын бер инде киләсе соравыбыз һаман Ахмагилдингә. Безнең авылларыбыз бетә, анда инде карт коры гына калды. Менә шушы безнең авылда яшәүче картларыбызның хәлен җиңеләйтү өстендә сез, мәсәлән, шәхсән нәрсәләр эшләдегез? Гел картлар уйлап йөрим мин. Нәрсә эшләдек? Значит, менә бала-чагалар урамда кычкырып йөрмәсен дип, картларга тыныч булсын дип, мәктәпләрне жаптырдык, әйе. Кешеләр чирләп үлмәсен дип, әйе, больницаларны жаптырдык. Гел халык өчен тырышабыз. Эш юк авылда, мәсәлән, сез беренче эш бирә аласызмы? Эше бар аның, эше бар. Но бит аларга түләүле дә эш кирәктер бит. Менә хикмәт шунда, сез бит эшләтәсез, сез бит түләмисез. Сезгә инде авылларны һәм бульдозер белән чокырга гына тереп төшерәсегез калды, дуслар. Икенче соравыбыз безнең шушында утыручы безнең Исланганов әфәндегә. Әйтеп киткәнчә, аның коптильный заводы бар. Һәм дә шушы коптильный заводы безнең экологияне боза, сәламәтлеккә зарарлык китерә. Дөрес түгел, дөрес түгел. Дөрес. Мин Мәскәүдән галимнәр китертеп тикшерттем. Минем заводның торбасыннан чыккан ул газлар, исләр бер дә халыкка гаепле түгел. Халыкны агуламый. Халык үзе гаепле, өчәр машиналар бар. Пробкаларда утыралар, җыю жүрсеннәр. Хәтта да үзләре бөтен әйбердә халык гаепле булып чыга. Халык гаепле һәрвакыт бездә. Халык өчен ул гаепле. Менә аның заводыннан агып төшкән сулар инде күлдә. Шул күлдә балыклар үлә. Менә шул балыкларны коптить итеп халык ашата бит ул. Менә инде сорап карагыз әле үзеннән. Аның гомерендә үзенең продукциясен ашап караганың бармы синең? Әйе, әйе, әфәнде. Безнең завод продукцияне халык өчен эшли. Халык ашасын. Халык өлешенә керәсем килми. Менә, менә. Дурак что ли мин үзем продукцияне ашарга? Агуланды бит инде. Рәхмәт, дуслар. Безнең турыдан-туры эфир һәм инде әлбәттә студиябезгә шалтыратучылар бар. Алло, кем шалтырата безгә, тыңлыйбыз. Алло. Алло, бу туры эфирме әле ул? Кыек эфир. Турыдан-туры эфир, тыңлыйбыз. Мин Имән Кискә авылыннан Мәүлидә апагыз булам. Бүген минем якын күршемнең Сәгыйрә ахирәтемнең 80 яшьлек юбилее иде. Аңа үз исемнән корычтай сәламәтлек, озын гомер, олы бәхет, тыныч картлык телим. Алдагы көннәрдә дә дус булып, ут күрше булып яшәргә язсын. Һәм инде музыкаль бүләк итеп Хания Фәрхи башкаруында кышкы чия җырын куйсагыз ие. Рәхмәт, Мәүлидә апа, безнең монда турыдан-туры эфир, ләкин инде котлаулар түгел. Безнең монда сайлауларга багышланган тапшыру. Безнең күреп тора студиядә 2 депутатка кандидат. Менә шуларның кайсысын сайлар идегез? Эй, ул сайлауларыгызны әйтер идем инде. Барып кергәч, кызлар кая төртеп күрсәтә, шунда куябыз инде. Бер генә үтенечем бар, Ханияне куегыз, яме? Менә безнең халыкка политика кирәк түгел, аңа җыр кирәк, аңа Салават, Хания кирәк. Ничек халыкны политика белән? Рәхмәт, рәхмәт. Монда инде бу апа дөрес эләкмәде, дөрес эләкмәде. Безгә инде тагын шалтыратучылар бар, тыңлыйбыз. Алло, алло. Хәерле кич, хөрмәтле депутат әфәнделәр. Исәннәрмесез? Кара нинди культурный кеше. Һәрвакыт шундыйлар. Кайсы дурагыгыз? Кичке сәгать 10-нан иртәнге сәгать 10-га кадәр аракы сатуны тыйды, ә? Кичтән эчеп туеп булмый, иртән похмеляться итеп булмый. Ни себе, ни людям. Бик актуаль сорау, бик актуаль. Монда халык та кул чапты. Актуальның да актуаль сорауның. Рәсәйдә халык болай да кырыла. Хәзер халыкны похмельдән утырып бетерикме? Менә мин депутат итеп сайласагыз, иптәшләр, ул президент указына өстәмә кертерем. Әгәр дә кеше больницадан справка алып килә икән похмельдән дип, круглый сутка бирергә кирәк. Мин үзем, мәсәлән, ул жакта бик интеккән юк. Мин үзем Актаныш кияве. Шулаймыни? Әйе, бәйрәм сәләмдә тещага кайткач, мин сәгать 10-ны көтеп тормыйм, Башкортстанга чыгып керәм. Башкортлар кич белән безгә чыга. Ә сәбәп нәрсәдә? 2 сәгать разница иде бит инде. Бу боз өстендә дуракланып йөри инде шунда. Ә менә бу сорау буенча сез ничек уйлыйсыз, Ахмадин? Ничек уйлыйм? Миңа име, үземә 8-дә сатсалар да, 10-да сатсалар да, барыбер, чөнки мин гомер буе кешенекен эчәм. Гомер буе шундый булдыгыз, Ахмадилдин. Рәхмәт, дуслар. Тагын шалтыратучылар бар. Анда өзелми, өзелми. Алло, алло. Алло. Әйе. Ник кычкыртасыз ул ике җүләрне, ә? Нәрсә? Хәния Фәхринең кышкы чияләрен куйгыз инде. Булмаса көзге чияләрен көтәбез бит. Хөрмәтле Мәүлидә апа, җыр ишетәсегез килсә, зинһар өчен радиога шалтыратыгыз. Безнең тагын шалтыратучылар бар. Алло, кем шалтырата? Хөрмәтле депутатлар, минем ирем өйгә кунарга кайтмый. Ирләрне өйдә кундыра торган закон кайчан чыга? Шалтыратма дедем мин сиңа, хайван, а? Нигә минем хатынны куштыгыз монда прямой эфирга? Мин сезгә әйттем бит. Ханым, бер дә борчылмагыз, ирегез кайтмаса, сез вообще кайтмагыз өйгә. Между прочим, синең ул хатының һәр сайлауда мине сайлый. Синнән туйган нәрсә карап торасың? Нәрсә карап торасың? Шайыр дуслар, менә шундый югарылыкта безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Так, камераларны сүндерегез. Булды. Рәхмәт. Булды, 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 булды. Эй, әтәчләр, булды. Һә, бетте дә. Булды, бетте, рәхмәт. Болай халык ышандымы? Әйбәт, әйбәт. Халык ышандымы? Молодец. Демократия өчен нәрсә генә эшләмисең. Инде, пожалуйста, яме. Баганадан үз мурдымны алам тогда. Алып ат нәрсәгә ул? Ярар, ярар. Кара син аны депутат буласың килә что ли? Кара әле, үз тавышымны сиңа бирәм, яме. Кирәк түгел, хатының белән икегезгә булсын. Барыгыз, Ахмадилдин, барыгыз. Ха, бар, бар, акча, акча. Акча күчерәбез, бар, бар, бар. Барыгыз, Ахмадилдин, барыгыз, бар. Гали, Гали, ну сине бары бер жарасы килә, конечно. Жай чыгар әле, Алла бирсә. Бар, чыгып кит. Хөрмәтле Сахар әфәнде. Алып барышы бик рәхмәт. Менә демократия өчен нинди эшләргә барырга Шундый чаралар айтып керергә туры килә. Халык өчен барысын да эшлибез. Ия, чынлап та. Минем уйлавым буенча, менә монда аудиториягә җыелган шушы кешеләр сезне сайлар дип уйлыйм. Сайлабыз инде, сайланган, мин аннан курыкмыйм да, сайланып үтәм инде мин Алла бирсә. Иптәшләр менә килгәннәр име, җыелышып, давай концерт күрсәтик бер килгәч. Аңлатың, яхшы концерт булсын, акча моннан. Түләрбез. Вак-төяк татар җырчыларын кертмәгез. Значит, давай чит илдән. Значит, Россиядә барысы да килгән, барысы да хәзер модно, аңладыңмы? Аңлашылды, аңлашылды. Рокер иптәшләр, мин хәзер балконда булам. Менә костюм җыртты, күрдеңме хәзер? Хайван, хайван. 50 меңлек костюм җыртты. Хайван. Одни затраты бу депутатлыкка. Кара әле, мин үзем балконда булам, моннан чыгармын. Иптәшләр, мине сайлагыз, мине сайласагыз, мин сезне ак юлга алып чыгам. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, дуслар, рәхмәт бик зур. Инде шулай итеп безнең шушы Исланганов әфәнденең финансына таянган концертыбыз башланып китәчәк. Ләкин шушы дәрәҗәле кешеләрне дәрәҗәле итеп каршы да алырга кирәк. Мәсәлән, ничек каршыларсыз икән, мин сезнең каршыгызга чыгарам Филипп Киркоровны. Аңлашылды, аңлашылды. Яратмыйсыз Филипп Киркоровны, аңлашылды. Ә болай итеп карыйбыз. Сезнең каршыда, дуслар, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Рахманков Козгынчинский! Менә шушындырак мотивта, дуслар, шушындырак алкышлар астында безнең Чувашиядән килгән бер җырчы кеше, күп телдә сөйләшә белүче Чикушкин Михайло! Чумарчева, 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 манчине, эп ебендем, эп ебендем, эп ебендем, чумарова. Мынжи за савны пыхмасты манчине, эпе ебендем, ебендем, чумарова. Ада тузым сампала, маларах тугар гале, берле-берле ташаря, кемала угар гале. Ә хәзер җырлыйм татарча. Тукта яңгыр, тукта яңгыр, яума әле, җырлыймын мин төрле телдә аңла әле. Теләсәгез французча да җырлыйм мин. Бонжур, мадам, шершеля, пожалуйста. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт алкышларыгыз өчен, әлбәттә, рәхмәт бик зур. Инде күреп торасыз, шундый көчле артистлар килгән. Инде, дуслар, хәзер сезнең каршыгызга 80-нче елларда безнең җир шарының мәдәният күгендә балкып торучы Modern Talking! Җырлап йөри безнең җырларны. Чакырыгыз безне сез төрле кичәгә, үткәрербез туган көннәрне, банкетларны, юбилей һәм туйларны. Җырлыйбыз бит сезгә, кул чабыгыз безгә, ерак аралардан килдек бит сезгә. Мондый матур җирдә җырлар идек көндә, тамып торса әгәр безнең кесәгә. Кистең аягымны, чәнти бармагымны, орпа чыкты мәллә синең күзеңә. Юешләнде астым, ник аякка бастың, чабып җибәрермен хәзер үзеңә. Рәхмәт, дуслар, алкышларыгыз өчен. Әлбәттә, таныганыгыздыр, таныганыгыздыр дип уйлыйм, чөнки беренчесенең исеме Модерн, икенчесенеке Токинеке, е. Рәхмәт. Инде шулай итеп, дуслар, минем уйлавым буенча, хәзер безнең сәхнәдә сенсация. Инде безнең Рәсәйнең, СССРның примадоннасы, сезнең көчле алкышлар астында Алла Борисовна Пугачева! Мин әле тузмаган, вакытым узмаган, яшь кызлар тоз ялап читтә торсын. Килегез сез, ирләр, мин сезне шаштырам, көнләшүчеләрнең күзләре тонсын. Кемне ауларга, кемне сайларга, эзләп күз талды, свежийлар аз калды. Син барасыңмы, син чыдарсыңмы, чын ирләр кебек кочалырсыңмы? Күмәрмен алтынга, алсаң син хатынга, яшәрсең хан булып минем читлектә. Филиппны картайды, мазгасы янтайды, Максимым янымда, әүе этлектә. Аллы сөйгәнем, кайда йөрисең? Синең мин бар бит, кемне эзлисең? Татар ирләре булмады миндә, мәгъсүмем булырсың син бүген кичкә. Рәхмәт, дуслар, алкышларыгыз өчен рәхмәт бик зур. Әлбәттә, Исланганов әфәндене сайлагыз. Аны сайласагыз, Алла Борисовна сезнең каршыда җырлау гына түгел, бакчагызда бәрәңге дә матиклаячак. Шуның хәтле көчкә ия безнең шушы Исланганов әфәнде. Шулай итеп, Исланганов әфәндегә махсус багышланган җыры белән сезнең каршыда Америкадан килгән тагын бер җырчы Боб Джонс. Бар минем яхшы таныш егет Гали. Дөресен әйтәм, дуслар, ул бик нык гади. Аның тәнендә мускул чиксез, ул Аполлон шунсы шиксез, yeah. Аның артыннан кызлар чаба, аларны сөеп ул тәм таба. Ләкин шунысы кояшлы көндә ачык, ул ит тутырылган капчык, yeah. Секс бомб, Гали секс бомб, яндырыр ул йөрәгеңдә чын сөю утын. Секс бомб, Гали секс бомб, ул супер егет. Секс бомб, Гали секс бомб, яндырыр ул йөрәгеңдә чын сөю утын. Секс бомб, Гали секс бомб, ул супер егет. Дуслар, сезнең алкышлар астында безнең депутатыбыз, хөрмәтле Исламгали Түтенгалиев. Рәхмәт, рәхмәт, дуслар, рәхмәт. Хөрмәтле Исламгали Түтенгалиев, менә инде шушы алкышлар дагын, әлбәттә, без сезнең менә Канар утрауларында ял иткән фотографиягызны табып, менә монда ябыштырып куйдык. Рәхмәт. Сез монда Германия канцлеры Гельмут Коль белән егез хәтерләсәгез. Бу фотографияне бөтен җиргә элегез, соңгы вакытта сөяркәләр югала башлады. Аһа, аңлашылды, аңлашылды, рәхмәт бик зур. Бик рәхмәт, бик тырышкансыз. Ну, концерттан әлбәттә канәгать булып калганыгыздыр дип уйлыйм. Менә бу нәрсә бу? Нәрсә бу? Кеше башы дип торам, уф Алла. Кемнәр урап килдең син монда? Ысланганым алдамакчы буласыңмы? Ана, арак эчеп татарча сүгенеп утыралар. Нинди чит ил артистлар булсын алар? Алар бит монда теге атна саен банкетка килә, туйлар узгаралар, шуңа өйрәнеп беткәннәр инде. Шулаймыни? Ага. Һә, бу безнең өчен акча инде, әйме? Сезнең өчен акча түгел, муен тамырыгызны изәргә кирәк. Хөрмәтле Сангаров әфәнде. Ысланганым алдамакчы буласызмы? Юк, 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 юк. Хөрмәтле Сангаров әфәнде, бездә соңгы номер калды. Нинди номер тагы? Сез аннан канәгать калачаксыз. Сез шаккатачаксыз. Кадерле дуслар, сезнең алкышлар астында безнең күз буйчы, безнең иллюзионистка үзенең фокусы белән Жасмин! Ой, бәт икән бу! Дуслар, алкышларыбызны жәлләмибез. Жасмин сезнең өчен бары тик сезнең өчен генә үзенең бердәнбер фокусын күрсәтә. Мондый фокусны сез беркайчан да бер җирдә дә күрмәячәксез. Әйттем бит. Ара, лапшан прикол.